Балаларны яклау көне уңайыннан энергия стадионында сабыйлар өчен мавыктыргыч спорт чарасы булды. Бәйрәмдә социаль хезмәтләр алучы 5 дистәдән артык малай һәм кыз төрле уен конкурсларда, спорт ярышларында катнашты. Балалар ялын радость халыкка социаль хезмәтләр күрсәтү үзәге белгечләре оештырды. В рамках национального проекта «Демография» мы и вся наша страна нацелены на организацию здорового образа жизни, на формирование ответственного родительства. И поэтому в реабилитации данных семей обязательно нужно применять межведомственный подход. Болашак бәйрәме сабыйларның игътибарга, яклауга мохтаҗ булулары турында тагын бер искәртә, аларны кайгыртуга чакыра. Мы каждый год посещаем такие мероприятия, нам интересно, хотя бы какое-то разнообразие в нашем городе. Я пришел сюда поболеть за Ильяну, она здорово играет в футбол. Стадионга килүче сабыйлар дөньяларын онытып уйнадылар, күңел ачтылар бу көнне. Тедди Аю белән Единорожка да сабыйларны котларга килгән иде. Бәйрәм ахырында иганәчеләр ярдәме белән әзерләнгән татлы туңдырмаларга да ия булдылар. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Ангелина Санникова, Зей хәбәрләре.